Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Җирле юлларны ремонтлауга керештеләр, үзгәрешләрне кая күреп булачак. Заманча куркынычсызлык таләпләренә җавап бирәчәкләр. Чаллы балалар бакчаларында коймаларны үзгәртәләр. Яршалда Тынычлык проспекты буйлап җирле юлларны ремонтлауга керештеләр. Төзелеш эшләре Яңа шәһәрнең 7, 9 һәм 27 комплексларында алып барыла. Исегезгә төшерәм, быел төп юл артерияләренә реконструкция ясалды. Булар Тынычлык, Яршалы һәм Муса Җәлил проспектлары. Автомобильчеләр өчен җитди каршылыклар булмасын өчен яңарту эшләре күбесенчә тәүлекнең төнге вакытында башкарылды. Тиздән үзгәрешләр дублер юлларда да булачак. Автомобильчеләр әйтүенчә, алар булай да вакытлы уңайсызлыкларга аңлап карыйлар. Юл яхшы хәлдә түгел иде. Урыны белән колеялар, тирән чокырлар бар иде. Күпләп чокырларның юл участогын ремонтлауга керүчеләренә шатланалар. Такому ремонту мы всегда рады. Хорошие дороги – это безопасные дороги. Так что пусть делают, мы довольны. Мы пока эти трудности преодолеем, так что вам тоже спасибо. Рада, что делается ремонт, дорога станет шире, будет ровной, удобные заезды. Да, очень хорошо, что делают ремонт. Да, конечно, тут же с той стороны можно проехать. Все хорошо, все устраивает. Конечно, рада. Здесь мама живет у меня. Да, сам, можно сказать, родился в этом доме в 76 году, как заселился здесь. Сейчас мама живет. Дорога отлично, надо было давно это делать. Әлегә юл төзүчеләр демонтаж эшләре алып бара. Алар юлның иске катламын, бордюр ташларын ала. Эшләр әйтүенчә, алар һава шартларына җайлашып эшли. Сейчас идет подготовительные работы по укладке новых бордюров. То есть демонтируются старые на полном участке местной дороги в 27-м комплексе. И после этого будут уложены уже новые бордюры. После этого будет уже уложен асфальт. Погода позволяет, и в дождь работаем, ломаем бордюры, но асфальт не укладывают уже в дождь. То есть ждем хорошую ясную погоду для того, чтобы уложить асфальт. Төзелеш эшләре агымдагы елның октябрена кадәр тәмамланыр дип планлаштырыла. Әмма ремонтчылар, автомобильчеләр тигез яңа юллар буенча йөри алсын өчен объектны хәтта иртәрәк тә файдалануга тапшырачаклары кире какмыйлар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Түбән Кама үзәк район күппрофильле хастаханәсе стационарыннан 10 августта бупла һөҗүме нәтиҗәсендә зыян күргән тагын 5 кешене чыгарганнар. Бу хакта республиканың сәламәтлек саклау министры Альмир Абашев хәбәр итте. Аларның хәле канәгатьләнерлек дип бәяләнә һәм хәзер алар амбулатор шартларда дәвалануны дәвам итәләр. Табиблар күзәтү астында Түбән Кама хастаханәсендә тагын 7 кеше кала. Табиблар бәяләвенчә, аларның динамикасы уңай. Зыян күрүчеләрнең Чаллының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе стационарында, тагын икесе республика клиник хастаханәсендә кала. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Заманча куркынычсызлык таләпләренә җавап бирәчәкләр. Чаллы балалар бакчаларында коймаларны үзгәртәләр, искеләре тәбәнә һәм җитди киртәләр тудырмый. Яңалары биек булачак. Чит кешеләр мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе территориясенә үтеп керә алмасын өчен. Капкаларга электрон йозаклар да куелачак. Төзелеш эшләре бер юлы берничә объектта алып барыла. Урында безнең тешерү төркемендә булды. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе территориясендә коймаларны һәм капканы яңартачаклар. Иске койма белән капканы сүткәннәр инде. Территорияда җир эшләренә керешкәннәр. Белгечләр әйтүенчә, һава торышы уңайлы, аларга берничә көн кирәк булачак. Бер балалар бакчасында где-то 2-3 көн вакыт үтә. Погодадан карап, погода әйбәт булса, примерно 2-3 көн. Шулай куркыныч тудырган иске агачларны кисүдә күздә тотыла. Административ техник инспекция хезмәткәре һәр агачны тикшерә, торышын бәяли. Без килеп тикшерәбез агачларның кайсы эләгә схема буенча. Шуларга рөхсәт бирәбез. Ул рөхсәт бирелә комиссияда. Комиссияда 10 кеше катнаша.
шулның нәтиҗәсе буенча рөхсәт бирелә. Капканы һәм коймаларны шәһәр бюджеты акчасына яңарталар, эшләр террорчылыкка каршы куркынычсызлык максатларында алып барыла. Безнең балалар бакчасында коймаларны, капкаларны алыштыру эшләре башланды. Әйтергә кирәк, бу программа буенча алдагы елларда без мәктәпләрнең капкаларын, коймаларын яңарткан булсак, бу елдан без балалар бакчасының коймаларын, капкаларын яңартырга кирештек. 2026 елны Үзәк районы буенча 22 балалар бакчасында коймалар яңартылачак. Яңа уку елына балалар бакчалары балаларны һәм аларның ата-аналарын яңартылган коймаларны һәм капкалары белән каршы алачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Шәһәр гимназиясында физкультура һәм технология укытучылары хезмәттәшләре белән бергә күләмле композиция төзиләр. Улы яршалы гербы рәвешендә барлыкка киләчәк. Шулай итеп, шәһәрнең мәгариф учреждениеләре традицион чәчәкләр фестиваленә әзерләнә. Безнең төшерү төркеме эш барышын күзәтте. Яршалы гербы каркасы юка металл чыбыклардан ясалган осталарның төп бурычы карапның искергән борылышларын төгәл тапшыру һәм шул ук вакытта бөтен конструкцияның тотрыклылыгын тәэмин итү. Эш аеруча төгәллек таләп итә. Металлны деформацияләү җиңел, эшкәрткәндә аны артык җылыту куркынычы бар. Из-за малой толщины материала умение к сварочному делу. То есть в результате работы необходимо получить цельную, надежную и прочную конструкцию, достаточно качественного исполнения, что затруднительно с учетом особенностей в виде множества непрямых и легко перегреваемых элементов. Герб нигезенең зур өлеше инде әзер. Хәзер педагоглар һәм мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләре үзәк элементны эшләп бетерәләр һәм вак детальләргә керешәләр. Аннан соң барлык кисәкләр дә пөхтә итеп бер композицияга тоташтырыла һәм яршалы гербының чәчәкле версиясе бөтен матурлыгы белән тәкъдим ителәчәк. Вот сейчас варим парус, то есть как бы уже почти закончены все основные конструкции. Сейчас дорабатываем мелкие детали, и думаем, праздник будет хороший. Из-за холма как бы солнце. Это как бы образный такой, образный рисунок. Ну, это еще тут полдела, это просто каркас. А вот когда уже там девушка, женщина это сделают красиво, там материалом закроют, все украшение получится для жителей нашего города. Масштаблы проект башкарма комитет йөкләмәсе буенча шәһәрнең бөтен социаль блогын берләштерде. Чәчәкләр фестивалендә Чаллы халкы яссы калкын түгел, тулы бер ландшафт композициясын күрәчәк. Педагоглар Кама дулкыннарында яр буендагы яшел каулыкларны да, хәтта Тынычлык проспектында үскән алма агачларны да миниатюрада яңарта. Цветы выбрали по тому принципу, чтобы они были обязательно стойкие, без полива, чтобы не сразу засохли. То есть те цветы, которые могут сутки быть без воды. В первую очередь это бархатцы. Эретеп ябыштыру эшләре тәмамлангач, матур этап башлана. Һәр учреждение конструкцияның үз өлешен ясый, аннары элементларны бергә җыялар. Әзер композицияны Чаллылар 30 августта Чәчәкләр фестивалендә күрә алачак. Лилия Гатина, Яна Вальдзу, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А.